Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Осталарга бәхет елмая. Буадан Ойзилә Файзрахманова Обилимпикс һөнәри конкурсының төбәк этабында җиңде. Ашларыгыз тәмле булсын. Мамадыштагы квантум балалар иҗат үзәгендә аш-су осталыгына өйрәтәләр. 50 ел бергә Апаста яшәүче Сания һәм Илсур Хабибуллиннар алтын туйларын билгеләп үтте. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Синоптиклар һава шартларының начараюы турында кисәтә. Бүген 24 ноябрьдә республикада кар явачак, кайбер районнарда буран булуы ихтимал. Юлларда урыны белән көчле бозлавык. Көндез һава температурасы -1, -5 градус, төнлә исә -3, -8 градус салкын булачак. Хәтер һәм дан елы уңайыннан башкалабыз халкы Бөек Ватан сугышы тарихы буенча тест узала. Халыкара акция 3 декабрьдә Россиядә билгесез солдат көне билгеләп үтү уңайыннан оештырыла. Катнашучыларга хәрби хәрәкәтләрнең тылдагы һәм оккупациядәге тормышның мөһим вакыйгалары турындагы 30 сорауга җавап бирергә тәкъдим ителә. Татарстан башкаласында тест махсус майданчыкларда уздырылачак. Аларның урыны соңрак билгеле була. Казанның мәктәп ашханәләренә яңа җиһазлар урнаштырылды. 76 мәктәп өчен яңа технологик һәм суыткыч җиһазлары сатып алынган. 80 ашханә өстәмә 550 берәмлек инвентарь һәм җиһазлар алган. Булар Татарстанда узган яшь һөнәр осталары чемпионатыннан калган мирас. Мәктәпләрдә махсус табалар да барлыкка килде. Аларда сменага 5500 порция һәм 9000 порция җитештерүчәнлеге булган пар конвекторлары әзерләргә мөмкин. Быел профилактик чараларга да игътибар иттеләр. Мәктәпләр өчен бактерицид лампалар, битлекләр, перчаткалар һәм юу чараларын сатып алдылар. Казан халык сәнәгате һөнәрләре техникумында шушы көннәрдә яшь профессионаллар World Skills 2020 төбәкара бәйгесе узды. Ел саен традицион рәвештә үткәрелгән әлеге ярыш үзенчәлекләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан таныштырыр. Зәркәнчелек эше һәм зәркән өстәлмәләрен кырлау компетенцияләре буенча ярыш 2 мәйданчыкта узды. Анда Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумыннан югары күрсәткечләргә ирешкән, шулай ук чит төбәкләрдән килгән студентлар катнашты. Барда җитди. Студентлар үз дөньясына бирелеп, әнә шулай вак детальләргә җан өрә. Менә беренче модуль, икенче модуль, өченче модуль соңгы көндә уже бөтенсен бергә җыялар. Монда беренче, икенче, өченче урын, әле 4нче урында була медальон, 500 балл җыйса. Марат Галиев укучыларының әзерлекле булуларына ышана. Кайда гына үткәрелсә дә, техникум студентлары призлы урыннар яулый. Хәтта World Skills җиңүчеләрен нәкъ менә биредә әзерлиләр дисәк тә ялгышмабыз. 13 елдан бирле безнең техникум катнашып килә чемпионатта ювелирка, зәркәнчелек буенча һәм агранка ташларны кырлау ягыннан инде. Һәм быйынгысы көндә безнең где-то бер 17-18 чемпионыбыз бар. Региональ масштабта, шулай ук безнең бит әле ювелирка һәм агранка гына түгел, хәзер Обилимпикста кушылып китте безнең мөмкинлекләре чикле студентлар, балалар арасында бар. Шундый чемпионат бездә кузгалып китте. Менә хәзер националь этапка әзерлек бара, региональ этапта инде без 3 медальне алдык. Зәркән өстәлмәләрен кырлауда үзе бер сәнгать. Шуңа да әлеге юнәлешне сайлаучылар да үз эшенә җаваплы карый. Ярышта 5 студент катнаша, алар гади ташны кырлыйлар һәм языкка утырталар. Әлегә җиңүчеләр билгеле түгел. Аларга шушы көннәрдә нәтиҗә чыгарыла. Яшь профессионаллар бәйгесендә җиңүчеләр техникумданын 2нче этапта Россия күләм World Skills чемпионатында катнашып яклый. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Буа ветеринария техникумы студенты Ойзилә Файзрахманова Обилимпикс, ягъни мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр һәм инвалидлар арасында һөнәри осталык конкурсының төбәк этабында үз компетенциясында беренче урынны яулады. Хәзер ул әлеге чемпионатның милли этабына әзерләнә. Ул 26 ноябрьгә кадәр Лениногор шәһәрендә онлайн форматта үтәчәк. Җиңүче кыз белән хәбәрчебездә очрашты.
Обилимпикс конкурсында катнашырга Айзилә Фәйзрахманова үзе теләк белдергән. Укытучысы белән берничә ай ныклап әзерләнгәннәр. Нәтиҗәдә чемпионатның төбәк этабында икътисад һәм бухгалтер исәбе компетенциясендә ул беренчелекне яулаган. Бик җиңел дип әйтмәс идем инде, һәрбер конкурслардагы кебек беренче урын була дип уйламаган идем. Бары хотя бер икенче, өченче урын булар дип хыялланган идем инде, но именно беренче юк. Обилимпикс мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр һәм инвалидлар арасында һөнәри осталык конкурсы. Мондый конкурста техникумның беренче катнашуы. До этого мы еще не участвовали, потому что... Моңа кадәр без бу конкурста катнашмадык, чөнки группаларда мөмкинлекләре чикләнгән укучылар юк иде. Быел исә үзебезне сынап карарга булдык. Республика буенча беренчелекне яулаган Айзилә бүгенге көндә укытучысы белән чемпионатның милли этабына әзерләнә. Ул 23-26 ноябрь көннәрендә Лениногорск шәһәрендә онлайн форматта үтәчәк. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Яңа һөнәрләр, яңа мөмкинлекләр дигән сүз. Алабугада да декрет елындагы хатын-кызлар яңа һөнәрләр үзләштерә. Укыту, хатын-кызларны эш белән тәэмин итү, 3 яшькә кадәрге балаларга мәктәпкәчә белем бирү шартлары тудыру федераль һәм демография илкүләм проектлары буенча уза. Түгәрәк бизәкләрдән алып тулы бер картинага кадәр. Дизайн буенча курсларда укучылар билгеле бер территория мохитын булдырырга өйрәнә. 8 хатын-кыз барысы да декрет ялында. Курслар халыкны эш белән тәэмин итү үзәге тарафыннан оештырылган. Я позвонила в центр занятости. Мне сказали, что будет набор, мы вам перезвоним. Буквально через неделю мне перезвонили, сказали, это набирается группа на ландшафтный дизайн. Демография илкүләм проекты буенча әниләр төрле кирәкле белгечләр буенча белем ала. Мәсәлән, чәч алу, визажист, тырнак буяучы, дизайн, кондитер белгечләре. Яшь әниләрнең В категорияле машина йөртүче, ягулык салу станциясе операторы, транспорт буенча белгеч, логист, хисапчы, персонал буенча менеджер һөнәрен алу мөмкинлеге дә бар. Это у нас слушатели курса ландшафтный дизайн. Кроме того, есть еще курсы компьютерный дизайн. Без һәр курс өчен махсуслаштырылган график программалар әзерләдек. Укучылар проект дизайнын үти, диплом бирелә. Бу белгечлекләр буенча эшли алалар. Хатын-кызлар үзләре билгеләп беткәнчә, яңа һөнәргә өйрәтү аларга яңа мөмкинлекләр ача. Бүгенге көнгә 63 кеше яңа һөнәр алган инде. Фанис Мөхәммәтов, Әлфина Хуҗина, Михаил Филатов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Башкалабызда Зур Казан бөҗрасының 2нче участогын төзү монтаж эшләре тәмамланды. 522 метрлы участокны куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар илкүләм проекты буенча төзеләр. 9 ай эчендә грунт ясалды, күпер, терәк диварлары салынды, тавыш саклау экраннары куелды, инженерлык коммуникацияләре, яктырту, яңгыр сулары канализацияләре көйләнде. Зур Казан бөҗрасының төзелгән трассаларның гомуми озынлыгы 6 километрга якын. Икенче этапта әлеге асфальт җитми, аны төзүчеләр 2021 елның майында көннәр җылынга җәергә вәгъдә итә. Мошенниклар кешеләрне алдап акча үзләштерү өчен нинди генә адымнарга бармый. Аларның тузагына күп вакытта өлкән яшьтәге кешеләр эләгә. Әйтик, Түбән-Кама шәһәрендә үзләрен пенсия фонды хезмәткәрләре итеп таныштырып, бер өлкән ханымның шактый акчасын урлап чыгып китәләр. Өлкәннәрне алдау схемасының ничек эшләве турында алдагы репортажда. Исәнсез? Мейсар апамында яшиме? Монда яши. Алданған хатын-кыз аралашырга теләми, чит кешеләрдән курка. Шушы көннәрдә пенсионер мошенникларның корбаны була. Ике ханым үзләрен пенсия фонды хезмәткәрләре итеп таныштыра һәм яхшы хәбәр җиткерү теләген белдерә. Имеш 83 яшьлек Түбән-Камалга пандемия өчен 5 меңлек түләү билгеләнә. Ышанучан әби килгән кунакларны өйләренә кертә. Алар алдау юлы белән аның 400 мең сум акчасын шкафынан урлый. Пенсия фонды вәкиле әйтүенчә, аларның хезмәткәрләре фатирлар буенча йөрми, өстәвенә коронавируска бәйле түләүләр дә юк. Шуңа күрә уяу булырга һәм чит кешеләргә ишекне ачмаска киңәш ителә. Соңгы 10 ай эчендә полиция бүлегенә 400-дән артык кеше мөрәҗәгать итә. Олы яшьтәге хатын-кызның акчасын урлау факты буенча җинаять эше кузгатыла. Тәртип саклаучылар мошенникларны эзли. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, яңалыклар. Экологик чисталыкны саклау өчен яңа мөмкинлек. Чаллыда чүп-чарны айрым җыю өчен контейнерларны майданчыкларга урнаштыра башладылар. Объектлар инде берничә комплекста безнең Ишегалды республика программасы нигезендә барлыкка килде. Быел аның беренче этабына Чаллы шәһәре дә кертелде.
Чаллы ишек аллары моңа кадәр бер кайчанда күрелмәгән яңа объектлар, чүп шарына аерым җыю өчен контейнерлар белән тулыланды. Алар безнең ишек алды республика программасы буенча бирелгән. Хәзер объектлар шәһәрнең бер юлы берничә микрорайонда куелган. Бетонировали, асфальтировали. Бетонлаштырдык, асфальтладык, хәзер менә шундый металл корылмалар ясадык. Аларга контейнерлар урнаштырыла. Бүгенге көндә 5-се куелган. Болт белән беркеттек. Бу безнең комплекс өчен яңалык. Мондый җайланмалар юк иде. Мондый мәйданчыктан берничә йорт яшәүчеләр файдалана ала. 27дә бер ишек алдында контейнерлар булмаса да, чүп шарны төрле секцияләргә бүлеп, яңа объектны куллана башлаганнар. Күптән түгел генә чүп шарны аерым җыю мәйданчыклары 47нче комплекста да барлыкка килде. Өстәвенә берничә ишек алдында. Биредә яшәүчеләр пластик савытлар җыю белән таныш инде. Хәзер башка калдыкларны да аерым урнаштыра алачаклар. Фанис Мөхәммәтов, Любовь Захарова, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Татарстанда Чиста ил федераль проекты уңышлы гамәлгә ашырыла. Шәмәрдән бисәсендә 12 000 квадрат метрдан артык майданда участок чистартылды һәм яшелләндерелде. Эшләрне республиканың экология министрлыгы белгечләре үткәрде. Элек территорияда битум, грунт, нефть продуктлары калдыклары булган. Буларның барысы да җирле халыкка уңайсызлыклар китереп чыгарган. Территорияны чистартуга 76 миллион сум акча тотканнар. Бу акчаларга барысында җыйганнар, туфракның уңдырышлы катламын торгызганнар, үлән орлыкларын чәчкәннәр. Эшләр шулай экология милли проекты буенча үткәрелде. Мамадыш районында квантум балалар иҗаты үзәге базасында кулинария исемле иң тәмле түгәрәк эшли башлады. Биредә балалар кулинар осталыкка, төрле ризыклар пешерү серләренә өйрәнә ала. Нәни осталарының эшен без дә күреп кайттык. Гөлшат Гафаровага 9 яшь. Ул инде кичкенә вакытыннан ук ашарга әзерләргә ярата. Беренче кыймагы төерле булса да, хәзер инде ул яшь булуына карамастан, өстәлгә бутерброд, мимоза салатын да әзерли. Мин кружокка октябрьдә бардым. Нәрсәләр пешердегез шушы вакытта? Һәм нәрсәсенә биреп ошады? Беренче бутербродлар, икенчесе мимозаны. Тәм-томнар әзерләргә өйрәнү кызларны гына түгел, малайларны да кызыксындыра. Динияр Максимов киләчәктә шеф-пешекче булырга һәм хәтта президентка табын әзерләргә дә хыяллана. Меню инде әзер, әлеге бәхетле мизгелне көтәсе генә кала. Пельмени, манты, Кулинария түгәрәге балалар иҗаты үзәгендә иң кызыклы юнәлешләрнең берсе. Балалар атнага 2 тапкыр 45 минут шөгыльләнә. Төркемнәрдә төрле яшьтәге 10 бала исәпләнә. Дәресләргә көн күреш әсбаплары, савыт-саба сатып алына һәм үз эшенең остасы чакырыла. Кулинария дәресләренең мәҗбүри шарты санитар гигиена таләпләрен үтәү. Куллар чиста, алъяпкыч киелгән, эшкә дә керешергә мөмкин. Балалар һәм яшүсмерләр йорты түгәрәкләре районның барлык мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында диярлек эшли. Алар барлыгы 300-дән артык. Аларда 150 педагог эшли. Квантум исә балалар һәм яшүсмерләр йортының йөрәге булып тора. Ул балаларга һәм өлкәннәргә өстәмә белем бирү инновацион үзәк. Балалар гына түгел, әти-әниләре дә әлеге түгәрәкнең барлыкка килүенә бик шат. Алар үз балаларының уңышлары белән социаль челтәрләрдә уртаклашалар. Рәхмәт сүзләрен язалар. Кызым йөри, әле аңа бары тик 9 гына яшь, ләкин ул бик шатланып бара. Кайтып тагы да күбрәк шатлана. Ул кайтуга уже өстәлләргә ул ризыкларны тизеп куя матурлап. Һәм инде безнең традиция буенча мин инде аны WhatsApp-ка да, Instagram-га да салырга тырышам. Ул инде иң беренче йөгереп килеп, әни, мин матурлап тизеп куйдым, карточка төшерәсеңме дип инде шулай итеп бик сөенә. Бәлки бу яшь гурманнар арасында да югары ресторан йортларының булачак шеф-пешекчеләре бардыр. Әмма бүгенге көндә иң мөһиме балаларның креатив сәләтләре, оригиналь аш-су әзерләү теләге һәм шулай ук коммуникатив күнекмәләрне яхшырту. Шулпан Әмири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Татарстанда әзерләнгән яраткан ашамлыкларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. 2 декабрьгә кадәр вкусыроссия.рф сайтында төбәкләрдәге иң тәмле, иң затлы ашамлыкларны сайлап алу өчен тавыш бирү уза. Вкусы России бөтен Россия конкурсына безнең республика танылган чәкчәкне, алабуга прәнеген, козылы һәм сыр белән ысланган кош итен барлыгы 10ннан артык төрдәге ашамлыкларны тәкъдим итте. Балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә масса күләм чаралар
тыйылган. Әмма бу балаларның көтеп алган чыршы бәйрәмнәре булмаячак дигән сүз түгел. Бу хакта республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы хәбәр итә. Бәйрәмнәрне Роспотребнадзор таләпләрен кодыгый үтәп уздыру планлаштырыла, чарадагы кунаклар саны шикләнә, шулай ук битлек кию мәҗбүри булачак. Татарстанда президент чыршы бәйрәме кайбер шикләүләр кертеп уздырылыр дип көтелә. Тагын да төгәлрәк мәгълүмат декабрь башында билгеле булачак. Казанда «Кыш бабайга ход» дип исемләнгән хәйрия акциясе башланды. Теләгән һәркем кышкы тылсымчы була һәм тормышта авыр хәлдә калган балаларның хыялларын тормышка ашыра. «Кыш бабайга ход» акциясе инде 14 ел уздырылып килә. Быел 20 декабрьгә кадәр дәвам итә. Тулырак мәгълүматны шулай ук балаларның кыш бабайга адресланган хатлары турында 267 61 11 телефоны буенча белергә мөмкин. Киләсе видеоязмабыз Опаста яшәүче Сания һәм Илсур Хабибуллиннар гаиләсе турында. Күптән түгел алар алтын туйларын билгеләп үттеләр. Үрнәк бәхетле пар турында хәбәрчебез язмасында. Ярты гасыр бер уйда булып, бер юлдан атлаучы Сания һәм Илсур Хабибуллиннар апасының күркәм пары алтын туйлары уңаеннан аларга район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Сания апаның иңенә ак теләкләр аша ак мамык шәл салдылар. 9 класста укыганда безгә рус теленнән и әдәбияттан укытырга керде. Аның дәресләрендә шибен ишканы да ишетеләдер. Шуның хәтлек тынытып, ул шундый матур итеп сөйләдер. Менә театрда ничек артистлар образга кирип китеп сөйлиләр, ул менә шундый итеп матур итеп сөйләдер. Котлауларны, бүләкләрне өлкәннәр шатланып кабул итте. Илсур абый да, Сания апа да гомерләрен хезмәткә багышлап, район үсешенә зур өлеш кертүчеләр. Йорт башлыгы район хастаханәсендә, һөнәр училищесында, яшьләр үзәгендә эшләгән. Фидакар хезмәте өчен Мәгариф отличнигы исеменә лаек булган Сания апа мөгаллимнәр нәселеннән. Ул 16 ел мәктәптә балаларга рус теле һәм әдәбияты фәненнән укыткан. 20 ел Кояшкай балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән. Балалар бакчасына килеп керәбез, игезәк кызлар, без ул вакытта русчарак аралашабыз торган булган инде. Һәм менә безне шул яшебездән каршы ала шушы Сания апа. Һәм инде соңгы балалар бакчасын бетергәнче Сания Гариповна безне озатып бара. Мизгилләр әлбәттә күп, хәтта үз балалары күбек һәрбер баланы якын итүе аркасында аның үзенең йортында да ул вакытта да икенче балалар бакчасы дип әйтерсең. Хабибуллиннар бер кыз һәм бер ир бала тәрбияләп үстергәннәр. Балалары да әниләре һөнәрен сайлаган. Әни белән әтине бүгенге менә юбилейлар белән тәбрик итәбез килә. Алар 50 ел бергә булдылар. Без дә аларга шап 25 ел бергә Иле бөрнә бергә гомер итәбез. 3 малай үстерәбез. Быел килен булып төшкәнемә 25 ел була. Әти белән әнигә бик зур рәхмәтлемен. Алар бик яхшы киңәшләрен биреп тордылар. Аларны бик хөрмәт итәбез. Аллаһка шөкер, исән саулар булсыннар, тигезлектә яшәсеннәр. Сау сәламәт булсыннар, безне шулай шатландырып, куандырып торсыннар. Бу җырның утлары сүнмәсен. Яшәгез әле. Безгә шатлыкка, куанышка, үзегезнең яхшы теләкләрегез ярдәм итәсез һәр вакытта да. Бик зур рәхмәт сезгә. Без сезне бик яратабыз. Әлеге бәхетле пары бик күпләрдә сыклану уята. Гомерләре буе үзара аңлашып, санлашып яшәүләре белән яшьләргә үрнәк алар. Вакытларда булгандар, начарлыкларда, яшьлыкларда. Икесен бергә кушсам бик төрсөгенә килеп чыга. Минем яшьлек елларым ачлыкта, ялангачлыкта үтте. Оннан соң без пионерда булдык, социализмда яшәдек. Bu yönənin bir yağın көтәрсә, мен bu yönənin ikinci yağın көтәрәдерем. Безнең иде нина бүлү булмады. Ирләр эше, хатын кызлар эше дип Элсу әйтә торган ия. Кара әле син барып багананың бүрәнәнең авыр ягын син күтәрәсең дип куя торган ия. Тормыш итү 40 кеше генә түгел, 50 ел бергә яшәгән парларның киңәшләре һәр чак ярап куя. Фәнис Мөхәммәтов, Гөлназ Вәлиева, Раил Галәвов, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.